Иннополис университетының өлкән фәнни хезмәткәре Владимир Максименко яшь галимнәр өчен фән һәм инновацияләр өлкәсендә Россия президенты премиясе лауреаты булды. Татарстан галиме нейроинтерфейслар эшләгән өчен премия алды. Бу хакта Рөстәм Миңниханов мәгариф һәм фән буенча Татарстан президенты каршындагы Советның төбәктә фән, технологияләр елын әзерләү һәм үткәрү буенча оештыру комитетының киңәйтелгән утырышында хәбәр итте. Татарстан фәнен үстерүгә 10 ел эчендә генә дә 18 миллиард сум акча тотылган. Нәтиҗәсе дә күз алдында. 2 махсус икътисади зона, технопарклар булдырылды, төп югары уку йортлары заманчалаштырылды. Иннополис төзелде, цифрлаштыру өлкәсендә зур уңышларга ирешелде. Булар киләчәктә тагын да катлаулырак бурычларны хәл итү өчен база булып тора. Республиканың иң яхшы яшь галимнәре бүләкләнде. Конкурста катнашучылар саны күп, шунысы сөендерә фәнни хезмәтләрне сайлап алучы жюри комиссиясе. Яшь галимнәр һәм аспирантларның эшләре техник, гуманитар фәннәр һәм табигый белем юнәлешендә сайлап алынган. Конкурска барлыгы 100дән артык гариза кабул ителгән. 12 яшь галим, 9 аспирантның эшләре иң яхшылары буларак билгеләп үтелде. Җиңүчеләргә диплом һәм акчалата бүләк тапшырылды. Әлеге чара 2010 елдан бирле үткәрелә.